Яңалыклар чыгарылышы үз өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Яңа 63-нче һәм Мәләкәс аръягы микрорайоннарына игътибар итәргә һәм кирәк булса маршрут шелтәренә төзәтмәләр кертергә. Чаллыда җәмәгать транспорты мәсьәләсе аерым контрольдә. Госпиталь табиблары ветераннарны өйләренә йөреп тикшерә. Сугыш геройлары үзләрен ничек хис итә, Лилия Гатина ачыклады. Балаң турында искә төшер, алиментларны түлә. Суд приставлары шул исемдәге акцияга старт бирде. Чаллыда җәмәгать транспорты өлкәсендәге проблеманы шишүгә зур урын бирелә. Электротранспорты зур автобусларсыз калганнан соң шәһәр мэре Наил Мәгдиев башкарма комитетка барлык муниципаль маршрутларга хезмәт күрсәтүче шәхси пассажир ташучыларның эшен контрольгә алырга кушты. Шул ук вакытта бушаган 6 маршрутка шәһәр яңа конкурс әзерли. Аны 3 ай дәвамында үткәрергә кирәк. Мэр яңа 63-нче һәм Мәләкәс аръягы микрорайоннарына игътибар итәргә һәм кирәк булса маршрут шелтәренә төзәтмәләр кертергә кушты. Аның сүзләренә караганда, күп сыйдырышлы автобуслар белән пассажирлар ташырга әзер эшмәкәрләр бар. У нас 90 дней есть, да? 90 дней есть для того, чтобы провести конкурс по этим 6 муниципальным маршрутам. Поэтому схема не меняется. Конкурс проводим. Автобусы большей вместимости должны быть там. Пока это временный вариант. Табиблар үзләре өйгә килеп тикшерә. Чаллыда Бөек Ватан сугышы ветераннарына медицина хезмәте күрсәтү буенча акция старт алды. Алары Бөек җиңүнең 75 еллыгын һәм Тасыр төзелүнең 100 еллыгын бәйрәм итү кысаларында үткәрелә. Моның өчен бер кайда барырга кирәкми, медиклар кирәкле дәвалануны өйдә үк билгелиләр. Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк. Равил Нурияхметовка 92 яшь, ул Мензелә районының Бикбау авылында туган. Фронтка 1944 елда эләгә, ул чакта аңа нибары 17 яшь була. Сугыштан соң ул өйләнә һәм Чаллы шәһәренә күчеп килә. Аннары лайыклы ялга чыкканчы Комсомол Гопромторгның директоры итеп билгеләнә. 67 ел алар бәхетле гаилә булып яши. Равил Нурияхметов Ватан сугышында катнашкан, 2-нче дәрәҗәдә Ватан сугышы һәм почет билгесе орденнары, Германияның җиңгән өчен, Японияны җиңгән өчен, Кореяны азат иткән өчен медальләре, юбилей медальләре белән бүләкләнгән. 17 яшьтән алдылар сугышка. Мин гаубичный артиллериядә, гаубичный пушкада наводчик идем. Сугышка җибәрделәр. Сугышта мин булдым Западная Украинага барып җитеп. Шунда гаубичный артиллериядә наводчик идем мин. Олы яшьтә булуына карамастан, Равил Нурияхметов саулыгына зарланмый. Тормыш иптәше белән еш кына урамда сау һавада йөриләр. Авыр еллардагы күп нәрсәне хәтердә сакларга тырышмауда матур уйларга билгеләргә ярдәм итә ветеран. Сәламәтлекне күзәтеп торабыз ди ул. Табиблар үзләре килеп кирәкле тикшерүләрне үткәрү аеруча яхшы дип шатлана Равил Нурияхметов. Бөек Ватан сугышы ветераннарына медицина хезмәте күрсәтү буенча акция 2013 елдан бирле үткәрелә. Табиблар бригадасы пациентларны карый һәм кирәкле дәвалау билгели. Без һәрбер ветеранга өенә чыгып, аларны комплексный медицинский осмотр үткәрәбез. Бу комплекска керә терапевт, невропатолог, лор-врач, окулист, аннан біз кан анализы да алабыз, аннан электрокардиограммада ясыйбыз. Табиблар кунакка йөрүне дәвам итә. Исемлектә барлыгы 80-нән артык ветераны. Шулай ук Тукай районы авылында яшәүчеләр дә бар. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллының 2 паркында апрель ахырына кадәр аттракционнарга техника хезмәт күрсәтү үткәрергә тиешләр. Каруселләрнең торышын тикшерү ел сайын уза. 2020 елда бу максатларга 548 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Заказ дәүләт сатып алулары сайтында бастырылган, финанслау чыганагы предприятиянең үз акчалары. Мәдәният һәм ял паркында 18, җиңү паркында 32 аттракцион техника хезмәт күрсәтү узачак. Каруселләргә техник диагностик үткәрелә. Аларның торышы, урнаштыруның дөреслеге, грунт, мәйдан һәм терәк элементларның торышы тикшереләчәк. Шулай ук утырту урыннарын, рельс юллары торышын карау һәм тормоз җайланмаларының нәтиҗәлелеген тикшерү планлаштырыла. Электрон аукцион 5 мартта узачак.
Татарстанда суд приставлары хезмәтенең ел сайын үткәрелә торган бала турында искә төшер алиментлар түлә акциясе старталды. Алиментлар буенча бурычларны киметү хезмәтенең 2020 елга өстенлекле мәсьәләләрнең берсе булып тора. Идарә тарафыннан алиментлар түләтүгә аерым игътибар бирелә. Акция кысаларында алиментлар буенча массу күләм рейдлары, мәҗбүри һәм профилактика чаралар узачак. 2019 елда идарәдә алиментлар түләтү турында 39 мең башкарма производство үтәлгән. Кабул ителгән чаралар нәтиҗәсендә 2019 елда алиментлар буенча 445 миллион сум бурыч кайтарылган. Хәзерге вакытта Татарстанда 20 мең кешенең алимент буенча бурычы бар. 14 мең бурычлы Россиядән чыгуда шикләнгән. Суд приставлары мәҗбүри үтәү кысаларында милеккә һәм бурычлыларның счетларына арест салырга, карарлар буенча хезмәт хакыннан һәм счетларыннан акча тотып калырга, транспорт белән идарә итүне тыю турында карар чыгарырга, ил эшлекләреннән читкә чыгуны тыю турында, шулай ук милекне теркәүне тыю турында карар чыгарырга хукуклы. Су үткәргеч, канализация яңартылды, җылылык системасы төзекләндерелде. Энергетик мәдәният сараенда капиталь ремонт дәвам итә. Республика бюджетыннан 300 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Узган елны нинди эшләр башкарылган һәм 2020 елда нинди яңалыклар көтә, хәбәрчебез сюжетында. Энергетик мәдәният сарайы 70-нче еллар башында төзелгән. Биредә зур концертлар, спектакльләр уза. Бинада капиталь ремонт 2019 елда башланды. 9000 квадрат метр мәйданлы 3 катлы бинаны тулысынча яңарту планлаштырыла. Узак көткән әйберебез, менә бу ремонтыбыз, менә хәзер инде 50% эшләнде. Хәзерге көндә без инде уйлыйбыз, икенче транш акчаларыбыз килеп җиткәч, тагында инде хәзер бизәү эшләре, чистага ясау эшләре китәчәк. Инде инженерлык челтәрләре, канализация, су, электр, вентиляция, җылылык системалары төзекләндерелгән, тәрәзәләр алмаштырылган, идәннәрдә махсус катлам җәелгән. Алда зур концерт залын реконструкцияләү. Энергетик мәдәният сараенда саклап калырга кирәк булган истәлекле тарихи корылмалар да бар дип билгеләп үтте Гөлзада Рзаева. Вот это сделано было руками наших первых художников, Геры Иванова, и его нет в живых, но эта память мы не должны, конечно, стереть. Это красота, красивая. Пусть это в том веке, в том тысячелетии было, но это наше. Мәдәният сараен яңарту 46 ел эчендә беренче тапкыр үткәрелә. Гомумән алганда бу максатларга 334 миллион сум тирәсе акча тотылачак. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Ең шәп татар егетін билгеләячәкләр 17 февральдән 1 мартка хәтле татар егете 2020 региональ проектында катнашырга теләүчеләрдән гаризалар кабул ителә. Катнашуга 14-тән 23 яшькә кадәр егетләр чакырыла. Иң мөһим шартларның берсе саф татар телендә сөйләшү. Жюри тарафыннан егетләрнең татар халкының мәдәниятен, тарихын, гореф-гадәтләрен белү дәрәҗәсе, эрудиция, гомуми күзаллаулары бәяләнәчәк. 4 март көнне Шатлык яшьләр үзәгендә бәйгенең сайлап алу туры узачак. Сайлау турында җиңүчеләр финалга чыгачак. Келесі мәгълүмат автомобиль йөртүчеләр өчен чәршәмбе 20 февральдә Мәскәү һәм Автозавод проспектлары киселешендә светофор сүндереләчәк. 10-11-гә кадәр автомобиль йөртүчеләргә һәм җәяүлеләргә хәрәкәт иткәндә өстенлекле юл билгеләренә таянып эш итәргә кирәк. Юлларда игътибарлы һәм сак булыгыз. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Как выглядеть модно и согреться зимой? Ответ прост. Меха в Ситимоле. Мягкие, теплые, легкие шубки из овчины особых пород, а также эко-шубки из натуральной шерсти. В рассрочку на 24 месяца и никаких переплат. Меха в Ситимоле. 15 мартка кадәр Илһам Шакиров исемендәге татар мыңы халыкара телевизион конкурсы 17 яшьтән 35-кә кадәр катнашучылардан гаризалар кабул итә. Белешмәләр өчен Татар дәүләт филармониясенә мөрәҗәгать итегез. Данила Мастер. Портрет на памятник бесплатно. 910211.